Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Татарлар тапшыруы Луганский Халык Республикасында. Без Луганский Халык Республикасының баш каласы Луганскида. Монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Гадәти булмаган аулагы, Чуашстаннан Рамис Сафин. Кулай иттереп хәзерләнергә тырыштык, әле алай да күп әйберләрне белмибез дип уйлыйбыз. Ник дисәгез, татар әдәбиятын белер өчен бик күп укырга кирәк. Оренбург шәйшеләре туристларны каршы ала. Нәрсәдән ясыла шушы Оренбург мамык шәйлен дибез диләр бит инде. Менә алып килдек шушында менә мини ферма. Туймазы татар драма театрына 30. Халыкның рухын күтәрә театр. Театр булмаса халык була алмый. Бигрәк тә безнең милләтебездә. Казакъстанның Алмата шәһәрендә 9 майга багышланган концерт узды. Шул халыкларның батырлыгын, тылларда хезмәтен без гомер буе истә тотарга тиешбез. Без дөнья буйлап милләттәшләребезне барлыйбыз. Луганский Халык Республикасында узган сәяхәтебез исә бик күп вакыйгаларга бәйле булды. Анда 10 меңләп татар гомер итә, 9 мәчет эшли, шуларның 6-сында имам булып татарлар тора икән. Бүген без Алчевский шәһәренә тукталырбыз. Анда таң татар мәдәни үзәге эшли, милләттәшләребез хәбәрләшеп яши. Барысы хакында да Ләйсәнә Садретдинова видео язмасында. Мы вот будем ехать по улице Оборонной. Люди стояли цепочкой. Здесь во время гражданской войны были серьезные бои. И вот люди стояли цепочкой от завода Ленина. Ну, это порядка, наверное, больше 10 километров. Передавали друг другу патроны. Сәяхәтебез барышында шушы Луганский шәһәрендә яшәүче машина йөртүчебез кала белән таныштырып, үз фикерләре белән уртаклашып алып килде. Безне таң Алчевск шәһәре татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Флюр Карачурин каршы алды. Без Луганский Халык Республикасының баш каласы Луганскида. Монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Гомумән Донбасска татарлар 1920 елларда агылалар. Нәкъ менә хезмәт артыннан шахталарда эшләр өчен. Ә инде 1970 елларда 2000 елларга кадәр монда юллар бигрәк тә күп ачыла. Төрле өлкәләрдә хезмәт итүче милләттәшләребез агыла Донбасска. Ул вакытта татарлар саны 300 меңнән артып китә. Бүген инде вазгыять башкачарак билгеле. Без килгән көнне Луганск Халык Республикасында Донбассның традицион диннәре экстремизм һәм неонацизмга каршы темасына халыкара конференцияның пленар утырышы узды. Бу хакта җиткергән идек инде. Әлеге чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев катнашты. Ул әлеге чара башланганчы берничә рәсми очрашуда булды. Луганский Халык Республикасы премьер-министры урынбасары Анна Тодорова белән үзара хезмәттәшлек турында фикер алыштылар. Очрашуда республиканың мәдәният, спорт һәм туризм министры Дмитрий Сидоров та катнашты. Сегодня в Луганской Народной Республике мы говорим о том, что фашизм не пройдет, и будучи уже 8 лет форпостом этой правды, мы остаемся неизменным своим мнением. Инде юлыбыз Луганский Халык Республикасы Алчевский шәһәренә. Бывшее название его Коммунарск. Тоже его в 90-м году вернули название Алчевск. Там, в общем-то, кроме Алчевского металлургического комбината, наверное, и ничего нет такого. Алчевский шәһәренә безнең милләттәшләребез 1895 елны килеп урнашалар. Аның сәбәбе шушында металлургия заводы төзелү. Луганск, Алчевск, Стаханов, Кировский кебек шәһәрләрдә безнең милләттәшләребез күпләп гомер итә. Билгеле инде алар хезмәт артыннан кайчандыр шахталарда, шулай ук заводларда эшләргә дип килгәннәр һәм әлбәттә төпләнеп калганнар. Бүген ничек яшисең милләттәшләребез? 2012 год. Мен барып келдім Казанга. Катнаштым съезд Всемирного конгресса татар болды. Но Кайткаш решил, что законно должен быть татарский центр у нас, объединение татарское. Главная задача наша была в 2012-м объединить татар. Мы начали это, мы собирали татар, проводили мероприятия, и вдруг неожиданно началась война, 2014 год. Оказалось, что мы свою работу сделали. И в 2014 году мы помогали нашим татарам осваиваться в новых условиях
войны. Мы раздавали гуманитарки, мы проводили вот здесь мероприятия. Наши татары поверили, что татары могут жить и в этих условиях. Главное, нужно было обустроиться. И я сегодня с великой радостью принимаю здесь наших татарских гостей. И я надеюсь, что наши взаимоотношения, взаимосотрудничество только расширится. Я с огромнейшей радостью передаю салям татарскому народу. Я очень люблю татарский народ, потому что я сам татарин, мои папа и мама тоже татары. Я с гордостью всегда говорю, я татарин. Салям алейкум. Кадерлі қонақлар, хөрмәтле дуслар, рәхим итегез. Рәхмәт үзәр. О, тәмле итеп. Тәмле, яман тәмле. Исләр алакая бара. Очрашуда Перевальск, Брянка, Стаханов, Красный Луч, Алчевск, Луганский шәһәрләрендә яшәүче татарлар, шулай ук җирле шәһәр администрациясе, шәһәр һәм район мәдәният һәм мәгариф идарәләре вәкилләре катнашты. Менә без катып иттек, барда порядок битларыбыз дигән сүз булса, иң бәхетле көнем шул була. Шуңа күрә илаһи бөтен дөнья шундый бәхетле хәбәрләр генә китсен. Кемнәр югатлар якыннар, аларга Алла түзүнлек бирсен. Юкка үстермәгәннәр балаларын, шундый батыр баһадирларын. Дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Луганский халык республикасы. Казанда нәшер ителүче үз өем журналы берничә ел элек балалар һәм өлкәннәр өчен яңа форматтагы аулак өй дигән проектны башлап җибәргән иде. Әби бабайларыбыз оештырган аулак өйләрдән аермалы буларак, монда катнашучылар җырлап биеп күңел ачып кына калмыйча, татар әдәбиятын, милли тарихын, мәдәниятен белү буенча да көч сынаша. Узган елларда әлеге чара Татарстан районнарында гына узган булса, хәзер ул илебезнең татарлар яши торган төбәкләренә дә чыкты. Чуашстанның Урмай авылындагы гадәти булмаган аулак өендә Рамис Сафин булып кайтты. Әлге кызыклы һәм мавыктыргыч проектны уйлап тапкан журналист Сария Закирова мондый аулак өйләрне башта Казан мәктәпләрендә оештыра. Мәскәүдән шалтыратулар булды, язулар булды. Һәм шагыйрәләребезнең шигырьләрен бу синең шигырың түгелме дип сорашлагач, мин инде аларның үзләре белән танышырга һәм халыкны алар белән таныштырырга теләдем. Сария дуслары, фикердәшләре белән киңәшә дә аулак өйне Татарстанның Арча, Балтач, Апас, Кукмара һәм тагын дистәгә якын районнарында тормышка ашыра. Урмайда узучы бүгенге чарада Татарстанның кайбер районнарында җиңүче командалар да катнаша. Тәтеш районы Буада узган бәйгедә беренчелекне алган. Ярыш барышында безгә туры килде иң көчле абсолют җиңүчеләр белән ярышырга анда Казан командасында биергә кирәк, команда арасында җырларга кирәк. Үзебезнең шагыйрьләр тиз генә шигырьләр яздып, теге команда белән кара-каршы ниндер темага багышланган җырларны башкарырга тиеш иде. Өлкән буыннарын сөйләвенә караганда татар авылларында аулак өйләр узган гасырның 60-70 елларында авылларда клублар төзелә башлаганча дәвам иткән. Аулак өйдәге кызыклы хәлләр, анда уйналган уеннар бүген күңелдә матур бер хатирә булып кына сакланып калган. Кызлар бит өйләренә кайтып кунмыйлар. Менә шул йортта куналар. Иң беренче чәй эчерәләр. Искәтер җыеп куялар да монда нәрсә бар куялар, чәй эчәсең. Бигән идәнеңне яхшыгына җуып аласың әле башта, каяҗыкларга. Менә хәзер йокларга ятасың да китеп ятасың. Кем мине чакыра икән? Егетем килде микән? Тук. Хәзер чыга кем кирәк? Фәния кирәк. Чыгасың да егет янына чыгармыйлар, ишекне бикләп куйган. Тишек. Менә шул тишек аша сөйлисең, бер-береңә күрмисең, берничектә күрүгә юк. Менә шул тишек аша төннәр булай сөйлисең инде. Йоклый алмый, еңә кайтып китәсең. Менә шул инде кызык хәлләр. Туй аулак өйләрендә хуҗалар белем пешереп торалар иде, шундагылар иртән бит инде кунак киләсе, шуңа әзерләнәләр иде. Менә идәннәрне майлап, шунда тыпыр-тыпырдап биедик инде. Әйткәнебезчә, бүген Урмайда узучы заманча аулак өй Шишкан авылы кызлары Фәния, Рамиләләр йөргән аулак өйләрдән нык аерыла. Аның кайбер элементлары сакланган, ләкин эчтәлеге нык үзгәртелгән. Китап укырга кирәк. Татар классикларын өйрәнергә кирәк. Аннан соң борынгы җырларыбызны искә төшерергә кирәк, урып-гадәтләрне искә төшерергә кирәк. Чувашстанның Шыгырдан авылы мәдәният йортында да һәр төрле фестиваль, конкурслар, ярышлар һәр даим узып тора. Ләкин мондый бәйгедә беренче тапкыр гына катнашалар. Шундый ныклы итеп хәзерләнергә тырыштык. Әле алай да күп әйберләрне белмибез дип уйлыйбыз. Ник дисәгез, татар әдәбиятын белер өчен бик күп укырга кирәк. Әлеге аулак өйдә өлкәннәр белән бергә мәктәп укучыларының да катнашуы оештыручыларның тагын бер отышлы алымы. Яшь буынга халкыбызның йолаларын күрсәтергә, гореф-гадәтләрен күрсәтергә һәм шулай ук
Biz татар әдәбияты классикасын укуына максат итеп куйдык. Чагыштырмача кыска гына вакыт аралыгында бу проект үз мәйданына дистәләгән төркемне, йөзләгән баланы җыя алган. Балалар белән аерым финанны үткәрдек инде без. Олылар белән, иҗат әһелләре белән, иҗат оешмалары белән үткәргәнне, Алла бирсә, Болгарда үтәчәк, Ага базарда дип торабыз. Оештыручылар бу аулак проектын киләсе сезонда Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә Идел буе төбәкләрендә дәвам итәргә ниятлиләр. Чувашстаннан Рамисафин, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Оренбург шәлчеләре туристларны каршы ала. Нәрсәдән ясала шушы Оренбург мамык шәлен дибез диләр бит инде. Менә алып килдек шушында менә мини ферма. Туймазы татар драма театрына 30. Халыкның рухын күтәрә театр. Театр булмаса халык була алмый. Бигрәк тә безнең милләтебездә. Казакъстанның Алмата шәһәрендә 9 майга багышланган концерт узды. Шул халыкларның батырлыгын, тылларда хезмәтен без гомер буе истә тотарга тиешбез. Оренбург шәлчеләре Россиянең төрле почмакларыннан килгән беренче туристларны кабул итте. Әлеге маршрутны оештыручылар танылган шәлчеләр династиясе Әбсәләмовлар гаиләсе. Милли маршрут Россиянең маршрут төзелгән премиясе лидерлары өчлегенә керде. Ул Оренбург губернаторының туган якны өйрәнү музее, Гагариннар гаиләсе музее, Виктор Черномырдин музее, халык сәнгате һөнәрчелеге, шәл бәйләү, шулай ук Оренбург тыюлыгы. Әбсәләмовлар гаиләсе туристларны ниләр белән гаҗәпләндерә алды? Сүз хәбәрчеләребезгә. Оренбург кунакларны каршы алды. Идел буенда якты яллар проект тыксаларында сәяхәт итүчеләр, Мәскәү, Самара, Пенза, Сарытау, Ульяновск шәһәрләреннән килүчеләр. Туристлар Нежинкага, Оренбург һөнәренең төп серләрен саклый торган урынга җыелды. Бу цехларда кәҗә мамыгын эшкәртәләр һәм аны җипкә әйләндерәләр. Шималдан алып шелтәр шәлләрне бәйләүгә кадәр кунакларның һәрберсенә бөтен циклны күрү мөмкинлеге булды. Бу гаиләләр стажлы туристлар. Мы даже не ожидали, что будет так интересно. Когда выбирали экскурсию с детьми, волновались, что им будет скучно. А здесь удивительно, во-первых, возможность пообщаться, подержать в руках маленьких козлят и узнать на самом деле удивительные вещи про пух, про то, как его делают, откуда он берется, как его производят. Ну и самое главное, что я вижу, что у детей глаза горят, и им интересно это слушать и смотреть. Цехлары бик яхшы, күрсәттеләр, караттылар, кәҗәләрен караттылар. Ничек монда сөйләделәр бөтен историясын, семейный подрядлары икән, бик кызык булды. Бер дә үкенмим. Мне понравилось, как пряди делают, какие тонкие нитки, какие шелковые, очень приятные. Биредә терлек темасында тулысынча ачканнар. Куандык тауларыннан төбәкне таныткан Оренбург мамык кәҗәләрен алып килгәннәр. Зур ферм 200 километр Кувандыкский районда. Бүтән кешенең дә анда барып җитәргә мөмкинлекләре юк, әмма ләкин шушы кәҗәне тотып карыйсылар килә инде менә. Теләкләре буенча нәрсәдән ясалар шушы Оренбург мамык шәлен дибез диләр бит инде. Менә алып килдек шушында менә мини ферма. Төбәккә килгән туристларга бәхет елмайды. Кәҗә вәтиләре елга бер тапкыр апрель аенда туа. Мәсәлән, менә бу кәҗәләргә берничә көн генә. Год кормят для того, чтобы счесать в феврале пух, и для того, чтобы получить приплод в апреле месяце. Ну вот в этом году уже родилось около 670 голов, но еще у нас продолжается. А у одной козочки 2-3. Бу Әбсәләмовларның гаиләсе. Аның белән алар 20 елдан артык шөгыльләнә. Гаилә әгъзалары барысы да хезмәттә. Ирем Фаил, ул инде безнең казаводческий фермада һәм монда переработкада зур улыбыз Тимур белән бергә шушы цехта эшлиләр, пряжа ясыйлар һәм инде шималны эшкәртәләр. Аннан соң мине шул шималны алып, уже үземнең бәйләүчеләремә тәкъдим итәм. Дальше уже шәлләр бәйләргә. Киленебез Камилла, ул инде бүгенге көндә минем помощница. Азали безнең ул бәләкәй генә сувенирлар ясый, үзе кулы белән бәйли. Бүгенге көндә инде 4 шәл бәйләде ул безнең. Икенче улым Питерда укып йөри, менә безнең предприятиегә экономист булып кайтырга әзерләнә. Весь пух пропаренный, вы сейчас видели путь изготовления, переработки, обработки, да? Весь пух пропаривается, изделие не деформируется, гарантия качества.
Алда әле туристларның яңа очрашулары һәм танышулары. Төркемне тагын 2 көнлек кызыклы экскурсия программасы көтә. Далалар, Сарматлар алтыны һәм башкалар. Проект Оренбур өлкәсенең икътисади үсеш, инвестициялар, туризм һәм тышкы элемтәләр министрлыгы ярдәмендә тормышка ашырыла. Планда мондый ял көннәре сәяхәтләрен даими ясарга һәм туристлар белән алмашырга. Оренбурлылар күршеләргә, күршеләр Оренбурга. Оренбурдан Фирза Абсалямова, Татарлар. Мөгъҗизалы дөньяга алып керүче театр яшь-яшәк. 30 ел элек Башкортстанның Туймазы шәһәрендә ачылган Татар драма театры нәкъ шундый шигар белән яши һәм иҗат итә. 1991 елдан бирле театр сәхнәсендә йөзләгән спектакльләр куела. Милләттәшләребез күренекле татар драматурглары әсәрләреннән тыш дөньяга билгеле классиклар иҗатына да алына. Бирдә һәр вакыт яңалыкка һәм камиллеккә омтылалар. Бердәм эшләүнең нәтиҗәсе тугры тамашачы белән тулы заллар. Театрның тарихына үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова күз салды. Башкортстанның атказанган артисты Фәндил Мөхәммәдинов һәр ролена җитдилек белән әзерләнә. Зур тәҗрибәле актер хәтерне саклаучы күнегүләр ясый, сәхнәдә күрсәтеләчәк персонажның яңа якларын эзли. Тамаша вакытында төрле хәлләр туырга мөмкин. Иң мөһиме, шундый вакытта коллегалар белән бердәм булу ди ул. Әгәр дә онытып китәсең икән, партнерың сиңа ярдәм итеп җибәрә. Кайчакта мин партнерның сүзен әйтеп җибәрергә мөмкин, партнер минем сүзен әйтеп җибәрергә мөмкин. Шундый кызыклы моментларда була инде. Тарихка күз салсак, Туймазы татар драма театры үзенең беренче иҗат мизгелен 1991 елда Ак калфак спектакле белән Родина мәдәният сараенда ача. Безнең Туймазы татар дәүләт драма театры 1990 елның 6 апрелендә министрлар карары, советы карары нигезендә рәсми рәвештә ачыла. Бу елларда театрыбызда әле профессиональ артистлар булмый, үз эшчән артистлардан театрыбыз оеша башлый. Беренче артистлардан Рима Ключерева, Маргарита Сидорова, Венер Закиров, Тәүрәт Надыршин кебек исемнәр кадерле истәлек булып Туймазы театры тарихына уелып калган. Ак калфак булды безнең театрның беренче спектакле. Мин анда дублер булып бирдем. Отырып карап утырдым, ничегрәк. Шуннан соң икенче спектакльдә мин үзем катнаштым инде. Без бит авыл малаенда, мин председатель колхоза булып уйнадым. Һәрбер рольне нәрсәсе беләндер яратмасаң, шатмасаң, эшләү кыендыр инде. Табырга тырышасың, нәрсәдер яратырга тырышасың шушы образны. Шушы беренче сезонның гына булса да, мин инде күп кенә спектакльләрдә катнаштым, рольләрдә күп кенә бирделәр. Шуның өчен мин бик шатым, бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Халыкның рухын күтәрә театр. Театр булмаса халык була алмый. Бигрәк тә безнең милләтебездә. Безнең милләткә нык кирәкле эш эшлибез дип уйлыйм мин. Бу халыкларның итәкләре кыскарту гына түгел, телләре кыскарту булып чыга. Театрның әйдәп баручы артистларының берсе Данил Нуриханов. Шаян телле, һәр вакыт күтәренке кәефтә булган милләттәшебезне комедияларда яшь күрергә була. Шул ук вакытта тәҗрибәле артист драматик рольләрне дә җиренә җиткереп башкара. Сәхнәдә бар рольдә көлдерә торган, яисә шаярта торган рольләр булмый. Кайберсендә тирән фикер әйтеп сөйли торганнары да бар. Анда шаяру катыш әйткәндә дә җиренә җиткереп әйтә торганнары бар. Туймазы театры төрле режиссерлар белән хезмәттәшлек итә. Россиянең һәм Башкортстанның күренекле сәхнә әһелләре Олег Ханов, Фәрдүнә Касыймова, Айрат Абушахманов куйган спектакльләр репертуарның күрке булып тора. Җитәкчелеккә килгәндә 2 ел элек театрның директоры итеп артист Руслан Вахитов билгеләнә. Административ эшкә алынса да, милләттәшебез сәхнәне онытмый, шулай ук спектакльләрдә уйнавын дәвам итә. Булган спектакльләр уйныйм, үз урыныма беркемне дә кертмәдем. Үз рольләремне бирмәдем, әлмәндәрне уйныйм, мәхәббәт караган уйныйм. Тамашачы өчен театр элгечтән башланса, артистлар өчен әлбәттә сәхнә киеменнән 30 ел дәвамында биредә төрле костюмнар тупланган. Алар арасында раритет костюмнар да бар. Әйтик, әлеге күлмәк 1992 елда тегелгән. Театрда тарихка бәйле экспонатларны күз карасыдай кадерләп саклау белән бергә заманнан калышмыйча төрле иҗади проектларда да катнашырга тырышалар.
Билгеле булганча безнең ВКонтакте һәм Телеграмда яңа гына үзебезнең аккаунтыбызны булдырдык. Һәрбер бәйрәмне без шулай ук үзебезнең группаларыбызда билгеләп барабыз. Туймазы татар драма театры коллективының планнары зурдан. Киләчәккә яңа спектакль белән гастрольләргә юл алу. Башкортстанның Туймазы шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Быел Казахстанда хәрби парадлар гамәлдән чыгарылуга карамастан, безнең якты киләчәк өчен гомерләрен биргән каһарманнарны искә алу илнең төрле мәйданчыкларында үтә. 7 май Ватанны саклаучылар көне һәм 9 май Җиңү көне уңаеннан Алмата шәһәрендә бәйрәм концерты узды. Ватандашларыбызның берничә буыны үсеп чыккан хәрби патриотик җырлар туган җиребездә тынычлыкны һәм татулыкны саклап калу мөһимлеген искәртте. Концертта Әдилә Тыгъбәтова да булып кайтты. Бөек Ватан сугышы һәм тыл ветераннарына хөрмәт күрсәтү уңаеннан сәхнәдә тальян, гармун һәм дабра тавышлары тынмады да. Чөнки сугыш елларында нәкъ менә шушы музыкаль инструментлар кешене ял иттергән, күңелен күтәргән. Патриотик тәрбия бирүгә игътибар арткан бу заманда бу бик кирәкле чара, ди академик, педагогика фәннәре докторы, профессор Грифтимур улы Хайруллин. Шул җиңүдә Советлар Союзында яшәгән bütün халыкларның да хезмәте булганын искә алдык. Шул халыкларның барсына да без баш ияргә тиешбез. Шул халыкларның батырлыгын, тылларда хезмәтен без гомер буе истә тотарга тиешбез дип уйлыйм мин. Шанырак социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә 45 пенсионер яшәй. Аларның яртысы диярлек бүген сәхнәдә реалист ансамбль составында чыгыш ясады. Ансамбльнең җитәкчесе һәм концертның оештыручысы Казахстандагы түгел, Татарстан Республикасында да танылган музыкант Галимҗан Таминдаров. Заманыбыз тыныч булсын, аспаныбыз ашык булсын, бәре яманлык әзи булсын, алдымызда моны яхшылыклар гына килсен. Тамашачылар арасында сугыш ветераны да булуы бик куанычлы. Загородников Сергей Федорович 1926 елның 1 апрелендә туа. Фронтка 18 яшендә китә. Элемтәче буларак Львовта, Германиядә һәм Братиславада сугыша. Дивизиясе белән Нейсе елгасын кичте. Берлинда булганда ул немец гаскәрләренең капитуляциясе турында күптән көтелгән яңалык та килеп басты. Что пожелать теперь после войны? Желать молодежи, чтобы они смотрели, вот в фильме они видят, всякие журналы там, где что читают, чтобы эта молодежь переняла то, что в наше время было поколение. Ну, конечно, патриотизм можно считать. Вот эта молодежь должна пример с фронтовиков брать, которые были там. Җиңү көне илебезнең героик биографиясендә күпмилләтле халкыбыз һәм һәр гаилә өчен иң мөһим вакыйга. Ул кешелек тарихына мәңгелеккә тантана һәм кайгы көне булып керде. Менә бүген дә бөтен ватан өчен тормышларын биргәннәрне, тылда һәлак булганнарны исемләп искә төшерделәр. Менә тим концлагерда булды. Катты бик кыйнчылыкны күрде. Хаким абзый Берлинга 120 метр Брандейбургскига җитәлми, аны контузия получил. Абыйым әйтә, әнә минем ди, анау Брандейбургтың капкасын тибеп килшә, таң әләт мен аган 120 метр барып җитәлмәдем ди. Мин сонда килгәч Брандейбургские вороталарга килеп, капкасына типтем. Аны яктан полицейский чыгып, мин баян алып, "Раз, Виталий, яблони груши". Ул да йырлый башлады, төшенде нимәне икән. Безгә иң кирәк мондай адамнарны исегә алып, онтылмаска. Әдилә Тыгъбәтова, Татарлар, Алмата шәһәре, Казахстан. Тапшыруыбызны Ринат Харис шигырь юллары белән төгәллибез. Яуларда, хезмәттә, сәнгатьтә исемең окладык Татарстан. Син безне күтәрдең, без сине, язың яз, җирең җир, даның дан. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.